Татарстанда шекер, он һәм башка төп азык-төлек продуктларының резерв фонды булдырыла. Республика хакимияте моны ясалма ажиотаж фонында товарлар кытлыгын булдырмас өчен эшли. Югыйсә ажиотаж ясарлык җирлектә юк. Районнарда азык-төлек кытлыгы турында бөтенләй белмиләр дә. Бу хакта, мәсәлән, Алексеевский районы халкы хәбәрчеләребезгә үзләре сөйләде. Зур шәһәрләрдә халык азык-төлек запасы алырга ашыга, ә авыл кибетләрендә барда элеккечә чиратта юк, кибет киштәләре дә тулы. Шикәр кымыбыз да бар, туз да, бәяләр дә кулай, әлегә артмаган барысы да бар. Кибет киштәләре ризык белән тулган, шунысы да сөенечле, күбесе үзләрендә җитештерелгән. Районда яшәүчеләр җирле кооператив кибетләр шелтәреннән дә файдалана. Уңайлы һәм тәмле, чөнки барысында диярлек авылдашлары үз куллары белән ясый. Әйтик, пилмәнне, шулай ук казылык һәм башка ит ризыклары да бик тәмле итеп әзерләнә. Озак яткан ризык юк, барысына да ошый, шуңа рәхәтләнеп эшлибез. Илдәге вәзгыятькә бәйле рәвештә ипи пешерүчеләрне бераз билгесезлек борчый, чөнки бәяләр тотрыксыз, ихтыяҗ зур, өстәвенә 80% социаль ипи. Бу безне бик борчый, чөнки безнең җитештерү социаль икмәкләр чыгаруга юнәлдерелгән. Бәяләр шул килеш димәк. Җитештерү рентабельле түгел. Икмәк пешерүчеләрнең шикләнүләре юкка түгел, икмәк күмәч җитештерүчеләр дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Икмәк пешерү предприятиеләрен злексез җитештерүне тәэмин итү өчен Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич тарафыннан ын запасларының резерв фонды булу карары кабул ителде. Шулай ук Президент икмәкнең социаль әһәмияткә ия категорияләренә бәяләр үсешен булдырмас өчен җитештерүчеләргә финанс ярдәме күрсәтү буенча эш дәвам итәчәк дип ышандырды. Инде менә бу 2022 елга 250 миллионнан артык сум бюджеттан каралган. Ясалма балландыргычлар урынына шикәр, шуңа да лимонадлары тәмле һәм натураль. На сегодняшний день с мукой проблем у нас особо нет. Он һәм кара бодай буенча без аерым проблемалар күрмибез, әмма шикәр буенча шик бар. Әмма Татарстан җитәкчелеге тарафыннан чаралар күрелә. Проблемалар булмас дип өметләнәбез. Татарстанда төп азык-төлек продуктлары бар. Шул исәптән он һәм шикәрнең резерв фонды да булдырылды. Бүгенге көндә республиканың шикәр заводларында 11 мең тонна шикәр бар. Сүз уңаеннан 19 мартта авыл эшчәннәре тарафыннан традицион ярминкәләрдә яңа уңыш тәкъдим ителә. Бик тә вакытлы, димәк азык-төлеккә бәяләр артмый. Мөршидә Җиһан, Вадим Струминский, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан җитәкчелеге азык-төлек продуктларының башка төрле товарларның сатуда булуын, бәяләрен контрольдә тота. Шуңа күрә борчылырга кирәкми. Бу хакта Кремльдә узган брифингта Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова белдерде. Бер нәрсәгә дә кытлык булмый. Республикада яңа уңышны җыеп алганга кадәр азык-төлек продуктлары җитә. Азык-төлек булмаган товарлар да җитәрлек күләмдә. Республика җитәкчелеге складларда, кибетләрдә запаслар булсын өчен барлык чараларны күрә. Традиция буенча 19 мартта авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Президент көн сайын азык-төлек базарындагы вазгыять турында мәгълүмат ала. Аның кушу буенча бәяләр мониторингы хәзер атна сайын алып барыла. Әле ул анализны айга бер тапкыр гына ясадылар. Ике комиссия төзелде белгәнчә. Беренчесе ул азык-төлек товарлар буенча, икенчесе азык-төлек булмаган товарлар буенча. Кайбер продуктларга бүгенге көндә ихтыяҗ күзәтелә, аерым алганда бу инде шикәр һәм он. Президент бу хакта йөкләмә бирде, ул кибетләрдә бу продуктларны җитәрлек күләмдә оештырырга кушты. Бүгенге көндә республиканың шикәр заводларында 11 мең тонна шикәр бар. Икмәк пешерү предприятиеләрен злексез җитештерүне тәэмин итү өчен Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич тарафыннан ын запасларының резерв фонды булу карары кабул ителде.